وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, бу хадис безнең Имам Әхмәд җыентыгында килә, шулай сахих хадисләрдән инде. Ан Абдулла ибн Бусрин дигән сахаба әйтә, бер вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам янына бер кеше килде ди һәм әйтте ди: "Фәкале я Расулуллаһ ди, инна шараи'ал ислам кад кәсурат алейна ди. Эй Аллаһның илчесе ди, чынлыкта ди, шушы ислам динендәге шариат хөкемнәре ди безгә бик күп ди." Һәм менә бу күрсәтә инде сахабаларның гыйлемгә омтылышы, гел беләсе килә, менә нинди изге гамәлләр бар, нинди хәерле, файдалы гыйлем барлыгы турында инде шуларны пәйгамбәребездән сорыйлар, беләселәре килә, омтылалар белергә инде. Һәм әйтте шулай ук дәвам итеп, сәбәбун натамассуку бихи җами'ат инде. Һәм ди, кайсысы на тотынам ди, шушы бөтен гыйбадәтләрен дә каплап алачак ди инде. Ягъни сорыйсы килә, менә шушы нәфил гыйбадәтләр инде хөкемнәре бик күп ди, бөтенесен дә эшләп бетерә алмыйм ди. Әмма ләкин шундый киңәш бирде, кайсысын мин эшлим ди, шушы бөтен нәфил гыйбадәтләрен дә каплап биләп алачак ди инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Ла язалу лисанука ратбан мин зикриллаһ азза ва җалла. Бер кашан да телен ди, гел югыш булып торсын ди, Аллаһны зикр итеп ди. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм васыяте, насихаты безгә әйтә, телебез гел югыш булып торырга тиеш, Аллаһны зикр итү. Ягъни телебез бер кашан да туктарга тиеш түгел, Аллаһны зикр итүдән инде. Менә бу Аллаһның зикр итүнең фазыйләте турында менә бу хадис инде. Һәм Муслимда килә шундый хадис, Айша радиаллаһу анһадан сорыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сыйфатларында инде Пәйгамбәр Айша радиаллаһу анһа әйтә, Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, язкуруллаһ аля кулли ахьянихи ди. Пәйгамбәребез ди һәр вакытта да Аллаһны зикр итә торган булган инде. Һәм нинди генә халәттә булмасын, ул басып торганмы, утырып торганмы, каядыр булса да барганмы име, ятып торганмы, ул гел Аллаһны зикр итә торган булган, гел Аллаһны истә тоткан. Һәм зикр иткәндә инде безнең тел белән генә түгел, мәсәлән, субханаллаһ, альхамдулилла генә түгел, ә бөтен җиребез, калебебез дә, уй-фикерләребез дә Аллаһны зикр итәргә тиеш. Альхамдулилла дибез, без уйларга тиешбез. Әлхәмд нәрсә ул? Мактыйбыз. Аллаһны ни өчен мактыйбыз? Әлхәмдулилла. Чөнки ул галәмнәрнең хуҗасы. Юктан бар кылды, ни'мәтләндереп тора, төрле ризыклар биргән. Аның һавасын сулыйбыз, аның җирендә йөрибез. Шуны фикерләп, Аллаһны шуның өчен мактыйбыз. Менә зикер шушы калебтән чыгарга тиеш, калебтән телгә барырга тиеш. Аннары без уйларга, фикерләргә тиешбез. Субханаллаһ дибез. Субхан Аллаһны бөтен кимчелекләрдән дә паклыйбыз. Бөтен нидән, кимчелектән инде арындырабыз, чистартабыз. Субханаллаһ, Аллаһ Тәгалә барлык кимчелекләрдән пак. Аллаһу акбар, Аллаһ Тәгалә иң бөеге, иң олугы. Ла илаһа илляллаһ, Аллаһ Тәгалә хакыйкый илаһ, аннан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари җыентыгында хадисендә инде, кәлимәтән хәбибәтән иля рахман ди, ике сүз бар ди. Аллаһның яраткан ди, рахимле Раббыбызны яраткан ике сүзе бар ди. Хафифәтән аля лисан ди. Ул телгә ди бик җиңел ди ул сүзләр ди. Әмма ләкин нәрсә ди? Рахимле Раббыбызга ул бик яраткан сүзләр ди. Телгә бик җиңел ди. Сәкыйләтән фил мизан ди. Әмма ләкин мизанда ди, кыямәт көнендәге үлчәүдә ди, ул бик авыр булачак ди шушы сүзләр инде. Ул нәрсә ди? Субханаллаһи ва бихамдихи, субханаллаһил азим. Менә шул зикерне әйтәбез икән, бик җиңел бит аны әйтеп куйырга. Субханаллаһи бихамдихи, субханаллаһил азим. Шулай бит, берни авырлыгы да юк. Әмма шушы сүзләр ди, шушы мизаныбызда да кыямәт көнендә бик авыр булачаклар ди. Һәм шушы сүзләр ди, шушы сүзләрне ди Раббыбыз бик каты ярата ди, шушы зикерне ди. Шуңа күрә, я шушы сүзләрне инде һәрдаим тырышырга кирәк инде әйтергә инде. Һәм кайбер сахабалар әйтә торган булган ди, Аллаһны яратуыбызның бер галәмәте ди, Аллаһны күп итеп зикер итү ди. Менә без берәр нәрсәне яратабыз икән, без аны күп итеп сөйлибез, күп итеп зикер итәбез бит инде. Зикер итү ул искә дә төшерү, гел истә тоту дигән дә сүз. Зикернең турыдан-туры мәгънәсе инде. Гел истә тоту. Мәсәлән, кеше мәсәлән, кино ярата ди, кино карарга, әйме? Ул бит инде гел кино турында сөйли. О, менә шундый яңа кино чыкты, бөтә актерларның исемен белә анда, бөтен кино караган саен аның дустына сөйли, чөнки ул кино ярата, гел шуны истә тота. Берәр кеше анда машиналар ярата димә, ул гел машиналар турында сөйли. О, менә яңа машина чыкты, монысы шуның хәтле тора, монысы шуның хәтле тора. Хәй, яшьләр инде телефон яраталар, шулай бит инде. Бөтен яңа чыккан модельне беләләр, бөтенесе ничек эшли белә. Гел шуның турында гына сөйләшәләр, шуның белән генә утыралар. Чөнки ул аны ярата. Шулай бит. Шушы галәмәте шуның ярату, аның турында күп сөйләве, күп уйлавы, күп укуы анда, күп белүе инде. Әгәр дә без Аллаһны күп яратабыз икән, без аны гел истә тотачакбыз. Гел аны зикер итәчәкбез. Менә бу галәмәт булып тора, без Аллаһ Тәгаләне яратабызмы, юкмы? Әгәр дә без Аллаһны яратмыйбыз икән, без аны әллә нигә бер генә искә алабыз инде шул. Мәчеткә килеп, шул намаз укып алабыз инде анда. Кайбер вакытта Коръән тотып укып алабыз. Әмма ләкин хакыйкый яратабыз икән, чын хакыйкый белән гел мәчеттән өйгә кайтабыз, без Аллаһны зикер итеп кайтабыз. Субханаллаһ, субханаллаһ, альхамдулилла, альхамдулилла. Кибеттә чиратта торабыз икән, без анда бәяләр карап тормыйбыз инде, кирәклесен алабыз да, чиратта торганда субханаллаһ, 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 Аллаһ Тәгаләне зикер итәбез. Әле кибет базарлар турында аерым зикер турында сөйләшербез. Мәсәлән, машинада барабыз икән, шулай Аллаһны зикер итеп барып була. Әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ, ла илаһа иллаллаһ, субханаллаһ бихамдихи, субханаллаһил азим. Ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах, лахул мульк ва лахул хамд ва хуа аля кулли шәйин кадир. Бик күп зикерләр инде. Һәм инде иң хәерле зикерләр, зикерләрнең берсе инде ул Коръән уку инде. Мәсәлән, яттан белгән сүрәләрне уку, Фатиха сүрәсен укыйбыз анда, Кул Аллаһ сүрәсен укый. Бу иң яхшы зикерләрнең берсе инде. Чөнки Коръән ул Аллаһның сүзләре, Аллаһны зикер итү инде. Һәм шулай Коръәнне тыңлау шулай зикер итүгә керә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху бит бер сахабага әйтә, укы әле ди миңа ди Коръәнне ди инде. Сахаба гаҗәпләнә, ничек инде Расулулла Коръән сиңа, сиңа инде бит инде аны син укырга тиешсең безгә. Юк ди, мин Коръәнне ди тыңларга да яратам ди. Ягъни бу күрсәтә, без яратырга тиешбез Коръәнне шулай ук тыңларга да. Аны тыңлап ләззәт алырга тиешбез инде. Әгәр дә әле аның мәгънәсенә төшенсәк, аңласак, әле тагын да безнең теге иманнарыбыз куәтләнеп тагын да китә. Әмма ләкин аңламасак та тыңларга тырышырга кирәк инде. Чөнки без аңа беренчедән Аллаһ сүзләрен, икенчедән без Аллаһны зикер итәбез, шуны тыңлап инде. Аннары инде өченчедән безнең теге сеңә барыбер ятларга җиңелрәк булачак инде, сүзләренә ияләнәчәкбез инде, укырга, ятларга җиңел булачак инде. Һәм бер сахаба да әйткән, әй, сахаба түгел, бер галим әйткән. Әгәр дә ди калебләребез саф, чиста булса иде ди, менә шушы гөнаһлардан инде без ди Коръәнне тыңлап туя алмас идек ди. Без Коръәнне һәр вакытта да тыңлыйсы килеп торыр идек. Коръәнне тыңлап ләззәт алыр идек ди. Менә ләкин кызганычка каршы безнең калебләребез шундый гөнаһка баткан аркасында без Коръәнне тыңлап ләззәт алмыйбыз, Коръәнне тыңлыйсыбыз килми. Безгә кирәк музыка, безгә кирәк мөнәҗәтләр, безгә кирәк нашидлар, без шундый күңел ача торган әйберләр. Чөнки калебебез карайган безнең. Ә калебебез чиста, саф булса, без Коръән тыңлыйсы килер иде күбрәк. Коръәнне тыңлап без рәхәт алыр идек, тынычлык иңер иде калебебезгә. Менә шуңа күрә шушы кара калебләребезне безгә агартырга, чистартырга кирәк. Күбрәк Аллаһны зикер итеп, күбрәк файдалы гыйлем алып, шулай вәгазьләнеп, күбрәк хәдисләр укып, шушы сүрәләр, аятлар укып, фикерләп, изге гамәлләр кылып, шушы караган калебебезне нәрсә чистартырга кирәк. Һәм шулай ук Әнфәл сүрәсенең икенче аятында Аллаһ субхана тәгалә әйтә: "Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаһу ваҗилат кулубухум" ди. Мөэминнәр кемнәр алар ди? Аллаһны зикер итсәләр, калебләре тетрәнә ди. Ягъни калебләре хушуклана ди. Аллаһны зикер итеп. Менә алар да чын мөэминнәр ди. Һәм шулай калеб Аллаһны зикер итеп, шушы субханаллаһ, альхамдулилла яки Коръән укып, аларның ди калебләренә тынычлык иңә ди. Коръәндә Рa'д сүрәсенең 28-нче аятында әйтә: "Әлләзина аману ва татмаиннал кулубухум бизикриллаһ" ди. Кемнәр ди Аллаһка иман китерде ди, хакыйкый иман инде, аларның ди калебләре ди Аллаһны зикер итеп тынычлана ди. Әлә би зикрилләһи татмаиннул кулуб. Ә инде ди Аллаһны зикр итеп калебләр тынычланмыймыни ди. Чынлап та менә берәр борчу, мәшәкать, шундый берәр кайгы килсә, менә Коръән укып, Аллаһны искә тотып, Аллаһны зикр итеп карыйк, чынлап та калеб тынычлана. Коръән укып карасак та, хәтта мәгънәсен аңламасак та, тынычлык иңә. Чөнки бу Аллаһның вәгъдәсе. Нинди генә кайгы борчу булмасын, Коръән укыйбыз икән, Аллаһны зикр итәбез икән, безнең калебләр тынычлана. Чөнки без онытылабыз, фикерлибез шушы аятлар турында инде. Шуңа күрә кем турыдан-туры Коръәнне аңламый, аның тәрҗемәсен укып укырга кирәк инде. Тагын да шушы тынычлануы, хушуклануы тагын да яхшырак булачак инде. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә шул Әхзаб сүрәсенең 41 аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману узкуруллаһа зикран кәсира ва саббиху букратан ва асила". Эй иман китерүчеләр ди, Аллаһны күп итеп ди, искә алыгыз ди, күп итеп зикер итегез ди. Аллаһ Тәгалә әмер итә монда. Узкуруллаһ ди, Аллаһны зикер итегез ди. Әмер рәвешендә килә. Аңа тәсбихләр әйтегез ди. Һәм Вазкуруллаһа кәсиран ләалләкум туфлихун ди. Монысы Җумга сүрәсе 10 аятында әйтә. Аллаһны күп итеп зикер әйтегез ди, бәлки сез ди уңышка ирешерсез ди. Уңышка ирешү дигән сүз җәннәткә керү. Иң зур уңыш кешенең инде ул җәннәткә керү инде. Һәм менә бу дәлил була, әгәр дә без Аллаһны күп итеп зикер итәбез икән, гел Аллаһ истә була икән, гел калебебез Аллаһ белән бәйле икән, без уңышка ирешәчәкбез. Уңышның нәтиҗәсе нәрсә? Ул җәннәт булып тора инде. Һәм вәззакирин Аллаһ кәсира вә закират Аллаһны күп итеп зикер итүче ир-атлар яки хатын-кызлар да инде, мөэмин мусульманнар да инде Әгаддаллаһу ләм әгадда әгаддаллаһу ләһум мәгъфиратан ва әҗран азима ди. Аларга да Аллаһ Тәгалә олуг бер мәгъфират һәм зур әҗер әзерләде ди. Менә шушы мөэмин мусульманнардан инде мусульман хатын-кызлардан, ир-атлардан Аллаһны күп итеп зикер итәләр икән, Аллаһ Тәгалә ди, нәрсә ди? Бик зур әҗер савап әзерләгән ди аларга ди. Һәм инде мәгъфират, ягъни гөнаһларыннан чистарыну әзерләгән ди инде кыямәт көнендә инде. Һәм шуңа күрә менә без һәр вакытта да инде Аллаһны истә тотып, аны тырышырга кирәк, зикер итәргә инде. Һәм бигрәк тә Аллаһны зикер итү күбәя, кая гафиллек тарала, кая Аллаһны гомумән зикер итмиләр. Шундый җирдә Аллаһны зикер итәсең икән, синең дәрәҗә Аллаһ каршында тагы да күп. Мәсәлән, базарда, кибеттә без беләбез, анда Аллаһны зикер итмиләр. Шулай бит? Анда кеше килгән, кемдер анда сәүдә кылып үзенә акча эшли, бар максаты акча эшләү, яки инде кемдер кирәк хаҗәтен ала. Анда Аллаһны зикер итеп булмый. Әмма ләкин шушындый җирдә Аллаһны зикер итәсең икән, дә, синең дәрәҗәң Аллаһ каршында тагын да зуррак, тагын да күбрәк дәрәҗә аласың инде Аллаһ каршында инде. Һәм хәтта базарга, кибеткә керүнең аерым догасы да бар. Пәйгамбәр саллаллаху безгә өйрәтеп калдырды. Шундый фазыйләткә ия. Аллаһны зикер итәбез икән кибеткә кергәндә инде яки базарга кергәндә инде. Һәм моны ятларга, белергә тырышырга кирәк инде. Бу безнең инде Эш Тирмизи җыентыгында килә. Гафиллек таралган җирдә ди, Аллаһны зикер итү ди, бик зур фазыйләткә ия ди инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте ди, "Ман дахала сукан юсаху фиха ва юба' фақал" ди. Кем ди базарга керсә ди, кая саталар, кая алалар ди, ул әйтсен ди. Ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика лах, лахул мульк ва лахул хамд, юхи ва юмит, ва хуа хайю ла ямут, биядихил хайр ва хуа аля кулли шәйин кадир ди. Һәм ди Аллаһ субхана ва тааля ди, мең төрле әҗер савап языр ди, һәм мең төрле бозыклыктан ди, сөртер ди. Ягъни мең төрле бозыклыгыңны ди, кичерер, сөртер ди, гафу итер ди инде. Һәм шулай Аллаһ каршында ди бик зур дәрәҗәләргә күтәрер ди. Әгәр дә базарга, кибеткә шушы зикерне әйтеп керсә генә. Ла илаһа иллаллаһ ди. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк. Ла шәрикә ләх, аның берни тиңдәше дә юк. Ләхул мульк, ягъни ул гына шушы дөньяның патшасы. Ул гына бөтен байлык хас. Вә ләхул хамд, һәм аңа барлык мактаулар. Юхи вә юмит, ул гына терелтә һәм ул гына үтерә. Ул гына тере һәм ул беркайчан да үлми. Һәм бөтен хәерлелек аның кулында. Һәм ул бөтен нәрсәгә дә кодрәтле дигән. Менә аның мәгънәсе шушы доганың инде. Менә бу сөннәт булып тора, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи өйрәткән, менә шушы сәүдә җиренә инде базарга, кибеткә кергәндә шушы доганы әйтеп керергә кирәк инде. Чөнки шушы гафиллек таралган җирдә, Аллаһны зикр итмәгән җирдә без Аллаһны зикр итәбез икән инде, менә шундый олуг фазыйләткә ия булабыз инде. 1000 әҗер савабы инде, хәсәнәт дип безнең изге гамәл языла, һәм 1000 начар гамәлебезне Аллаһ субхана тәгалә сөртә инде. Ягъни кеше гөнаһларга кагыла инде бу. Олуг гөнаһларга түгел, кеше гөнаһларыбызны. Һәм инде бик күп дәрәҗәгә Аллаһ субхана тәгалә безне күтәрәчәк инде. Һәм шуңа күрә кая менә гафиллек күренә, без инде Аллаһны зикр итәргә тиешбез. Һәм бер кайчан да вакытны әрәм итмәскә тиешбез. Әйтеп киттем бит инде, я чиратта торабызмы, Аллаһны зикр итәргә тиешбез анда. Мәчеткә барабызмы, мәчеттән кайтабызмы, шушы юлда Аллаһны зикр итик анда, яки сүрә укыйк, берәр ятлаган сүрәне, яки субханаллах, альхамдулилла, тәсбих, тәхмид әйтик, яки анда сәфәрдә, машинада бер кая барабызмы, анда кунакка берәр кая барабызмы, шушы юлда әгәр дә үзебез генә барабыз икән, яки сөйләшергә сүз бетте икән, Аллаһны зикр итик. Бер кайчан да вакытларыбызны инде әрәм итмик. Гел Аллаһны истә тотып инде уйланыйк, фикерлик инде. Һәм әйткәнемчә, зикр әйткәндә тел генә эшләргә тиеш түгел. Уйлап, фикерләп әйтергә тиешбез. Субханакаллаху бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.